Артылары синнен күргән изгелекне бер кайчан онытмам. Әнкәй сине юксынабыз, балаларыңның ныкларын истәлегең булып калды. Син утырткан шымыртлары әнкәй сине юксынабыз, балаларыңның ныкларын истәлегең булып калды. Син утырткан Син булмагач кага безне дулкыны дәрьяларының, синсез әнкәй шатлыгы юк бу фани дөньяларның. Әнкәй сине юксынабыз, балаларыңның ныкларын истәлегең булып калды. Син утырткан шымыртларын әнкәй сине юксынабыз, балаларыңның ныкларын истәлегең булып калды. Син утырткан әнкәй синең кабереңә бар шымыртлар утыртты. Ник кермисең төшләремә, әллә безне оныттың? Әнкәй сине юксынабыз, балаларыңның ныкларын истәлегең булып калды. Син утырткан шымыртларын әнкәй сине юксынабыз, балаларыңның ныкларын истәлегең